Мына тағы бір ысул кетірсін. Біз мобилизация турында һөйләгәч, ул яшь егетләр турында һөйләйбез инде. Чөнки кем үз теләге менән, я булмаса акча эшләйм дип китеп үлгәндәр, улар бетте бит инде. Шуңа хәзер дәүләт кемдәргә күзләрен һала башланы? Mana шул 18 яшьтән әйтәйек 27 яшькә хәтлем. Ул студентларның, шул табибларның нәмә бит инде яше. Табиб яшьләре, димәк, шул ысулды университетта, я булмаса бер колледжда, я булмаса тел курсларын сәбәп итеп, бер ергә шул нәмәкәй кереп укырга, шунда китеп торырга була. Хәтта бер елыгызны унда үткәрһәгез, телде өйрәнәсәкһез, дуслар өйрәнәсәкһез, хәтта бәлки төрле стипендияларга яши алырсыз. Хәтта 30 яшь булса ла куркынычсыз түгел, китергә була. Шуннан теге нәмәне карарга кирәк. Буның турында күп итеп әйттек. Руслан да теге әфәндебезнең Габбасов ядайны, мәсәлән, Казакстанда күп университетлар, уку йортлары, колледжлар Башкортстанга урын бүләләр дип ишеткән. Хәтерләйсезме? Һәрбер университетта 5 кеше, 2, 3 кеше. Шул урыннарда күпләре тутырмай бит. Ата-әсәләр дә кызыксынмый. Кызыксыныгыз, карагыз. Бәлки уны Казакстан дәүләте һезнең акчагызны түләй үзе. Улар үзләре шундай бер контингент бар, һәрбер Төркия республиканың. Төркиянеке бар. Элек бигрәк куала торганнарны. Хәзер үтиктән күп түгел, ләкин ул урыннарны да беркем дә тутырмай, чөнки уны белмәйләр, ундай программа булган. Шуңа мобилизация яшендә икән, шуны хәлтанма итеп, китеп шунда укып алыгыз, Телдәрне өйрәнәһегез, тагы бер һөнәр өйрәнерһегез.